Xayrli kech. Менә бик яхшы җыелдык. Бүген безнең инде 3нче ифтар. Менә без башта 1нче ифтар үткәрдек активистлар белән. Аннан соң инде менә безнең яңа оешма бар. Яшьләр якшәмбесе, студентлар оешмасы. Менә алар белән кичә җыелдык без. Менә бүген безнең инде Мәскәүдә 3нче ифтар. Шулай итеп инде менә без карыйбыз, бездән җылдан җыл күбрәк ифтарга кеше җыйы, күбрәк намаз укый. Без инде үзебезчә уйлыйбыз, безнең монда әзрәк тә тәэсир бар дип дә. Вот, шулай итеп бик яхшы, конечно, без аңар бик куанабыз, бик шатланабыз, яшьләр безнең шундый духовный, иманлы, рухлы, вот шундый яшьләр булгач инде, вот шуңар инде вот бүген тагын без җыелдык. Бүген җулда хәзер безнең килә бүген Рош у менә Порохованың ире, менә мин сезгә сөйләдем инде. Менә сораулар әзерләгез. Ул любой менә сорауга инде җавап бирә. Бөтен Коранны ул наизусть белә инде дә, җатлап. Значит, бүген ике хафиз безгә килергә тиеш, вот тоже без көтәбез аларны инде. Вот, без тырышабыз инде һәр кичне хафизларны чакырырга, беләсез дә, кем ул хафизлар? Вот, шундый инде менә хафиз булып, ну, бар кеше дә була алмый хафиз булып инде вот. Шундый. Ну, монда нәрсә инде, безнең менә шундый хәзер нинди җаңалыклар. Менә без Казанда булдык инде, клуб предпринимателей, аннан соң безнең җаңалык. Безнең хәзер автономия бар, безнең автономия Домодедово шәһәрендә, беләсез дә. Безнең анда татарский центр, менә 14 шәһәр, и безнең анда безнең автономия бар инде. И ул автономиянең мин председателе тагын. Шуңар инде безнең шул менә конгресс, безнең конгресста 6 оешма шундый межрегиональный. Вот, Казанга баргач инде бөтен кеше безне белә, бөтен кеше безне таный. Татар дөньясында, интернетта инде без иң популяр, иң шундый беләләр инде безне бөтен кеше. Шуңар инде нәрсә сездән сорыйм? Без нәрсә әйтәбез? Лайклар куйыгыз безгә, сторислар ясагыз. Гел сездән сорыйбыз, да? Менә күптән түгел 12 шундый сувенир бирдек без, кем сторислар, активистлар була. Бүген дә безнең жарыш, кем сторис ясай күбрәк, кызыграк ясай. Шулай итеп инде менә хәзер безнең күп рилс ясайбыз без, карыйсыз тоже, да? Ну менә безнең 4 канал YouTube бар. 4 канал YouTube. Менә безнең 55 мә 60 мә хәзер 1000 подписчик 4 каналда. Безнең 5000, по-моему, ролик бар, да? Ну вот YouTube'da 4 каналда инде, конечно, бездән дә популяр, наверное, белмим анда. Менә сездән нинди фикерләр булса инде, менә киңәшләр, фикерләр, бу булай эшләгез, тегеле эшләгез дип шундый фикерләр сездән булса, ул бик яхшы булыр иде. Без һәр кичне менә сез монда күп күрәбез, сез элек җышрак җырлыйдыгыз, хәзер сирәгрәк менә монда без җыелабыз, гел җырлар җырлыйбыз җегетләр белән. Вот, безнең бик яхшы гармонистлар бар хәзер, шоу инде менә алар алмашып нитеп киләләр. Безнең монда бар 3 баян, 2 зур бер бәләкәй тальянка бар, значит, тагын бер баян безгә бүләк иттеләр, белән Казанда ята. Безнең монда була шундый инде 3 зур баян хәзер булачак дибез инде. Менә без инде шуңар гел сорыйбыз сезне, әйдәк актив булыгыз, җырлагыз дип инде. Элек минемчә без күбрәк татарча үзара сөйләшәдер идек. Хәзер ничектер менә Уфа җегетләре, теге Стерлитамак, нидән җегетләр киләләр дип, алар сөйләйләр иде татарча. Менә хәзер сирәгрәк була, да. Сирәгрәк. Шуңа инде үзара идегез татарча сөйләшәйек, татар телен саклыйк, шул саклау турында тагын үзара сөйләшәйек инде. Менә шуңар менә монда сирәк булалар кешеләр инде. Без һәр күп игътибар бирәбез мәктәпләргә. Менә мин былтыр 32 мәктәптә булдым, 10 колледжда булдым инде, менә балалар белән очрашабыз. Нинди сезнең хыял, нинди сезнең өмет дип сөйләшәбез инде. Кем сезнең бабайлар, әбиләр була дип сөйләшәбез. Ну безнең иң максат инде менә шул балаларның ничек менә иманын күтәрергә, ничек рухлы ясарга аларны. Менә шуның турында сөйләйбез инде балалар белән. Менә мәктәпләр, менә Нижнекамскида булдым, ничә мәктәптә тоже. Bismillah, все начинайте. Желательно финики, потом воду, потом суп, потом второй. Как желательно в Рамадан, желательно, чтобы желудок так постепенно, потому что Рамадан не только голод, именно испытание и лечение. Bismillah, все, бисмилlah. Allah
أكبر